Сәлем, республика! Хаумы, Башкортостан! Бүгін 15 февраль йома, нихаят барлық райондарыбызды урап сығып, 7 һәм унан да күбірәк мұғжизелерін барланық. Хәдер инде біз туған тыяк буйлап икенсе сәяхәтебезді башланық һәм бұл юлы райондардың арлаклы шәхестәре Башкортостанда, Рәсәйдә, хатта дөньяга танылган кешеләре турасында һүз йөртмәксебез. Һез дә бұл әңгәмәнән ситтә калмагыз һәм шулай ук үдәгедән аралагы халык батырлары ниндәй дә булһа бәлә казалардан коткарган, батырлык һәм ярдәм күрсәткән ябай кешеләр турасында безгә шылтыратып yetkерә аласыз, дуслар. Бүгінгі һөйләшеү республикабыздың төньягында урынлашкан Асқын районы турасында. Был төбәк ниндәй ардаклы шәхестәрне тәрбияләгән һуң? Бұл туралы студия қонақтары Асқын районы Қыйғады ауылы орта мәктәбе директоры Ринат Ямил улы Садриев һәм Асқын тарих туган якты өйрәнү музейы директоры Әнзирә Мөкәррәм кызы Ганиева менән һөйләшербез. Әлегә Асқын районы егете Винарис Абдуллиндың башкаруында ертыңлайык. Башың иеп, бишек тирбәткәндә, үҙһеҙ генә ниләр уйланың, ниндәй уйҙар ине күңелеңдә, ниндәй моңдарыңды һөйләнең, һинең моңло матур тауышыңда йылы таба инем күңелгә, бик һағындым бишек йырҙарыңды. Йырла әле, әсәй бер генә, һинең моңло матур тауышыңда йылы таба инем күңелгә, бик һағындым бишек йырҙарыңды. Йырла әле, әсәй бер генә. Һинең йырың илаһи моң булып, минем күкрәгемә кагыла, һаман унда иске йөрәгемә уелмаслык булып ядыла. Һинең моңло матур тауышыңда йылы таба инем күңелгә, бик һағындым бишек йырҙарыңды. Йырла әле, әсәй бер генә. Һин йырлаһаң, күңел яралары төҙәлерҙәр ине бөгөндә. Ҡулдарыңды ҡуйып ҡулдарыма, йырла әле, әсәй бер генә. Һинең моңло матур тауышыңда йылы таба инем күңелгә, бик һағындым бишек йырҙарыңды. Йырла әле, әсәй бер генә. Һинең моңло матур тауышыңда йылы таба инем күңелгә, бик һағындым бишек йырҙарыңды. Йырла әле, әсәй бер генә. Һинең моңло матур тауышыңда йылы таба инем күңелгә, бик һағындым бишек йырҙарыңды. Йырла әле, әсәй бер генә. Һинең моңло матур тауышыңда йылы таба инем күңелгә, бик һағындым бишек йырҙарыңды. Йырла әле, әсәй бер генә, бик һағындым
ишек йырдарыңды йырла әле әсәй бер генә йырла әле әсәй бер генә йырла әле әсәй бер генә. Шәп асқын егеті Винарис Абдуллин башқарында йыр тыңлап үттік. Һәм безнең студияла хөрмәтле кунактарыбызны без сәламләргә ашыгабыз. Хәерле иртә кунактарыбыз. Исән һау килеп иттегезме? Рәхмәт. Бик исән сау килеп итте. Хәерле иртә Илгиз, хәерле иртә Гөлмирә. Хәерле иртә барса тамашачыларга. Әле тыңлап үткән Винарис исемле ир егетте һез яхшы беләһегездер инде безнең яраткан йырсыбы. Ул ошо Аскын районының нинди авылынан чыгышмын? Ул Кашка авылында туган. Бик күптән инде йырлап йөрүсе безнең егетләребезнең берсе. Алар бездә бик күпләр йырсы егетләр. Өметле яшьләребез һәм киләчәктә улар безнең Аскын районының шәхесләре булып китер. Һәм тамашачылар һезгә итегезгә төшерәбез безнең WhatsApp номеры эшләй, тура эфир студия номеры һеҙҙең ҡарамаҡта эфирдың аҫтында һәм яшьтәр араһында ла, үҫмерҙәр араһында ла бәлки беренди батырсылыҡ күрһәткән яшьтәребеҙҙе, үҫмерҙәребеҙҙе Аскын районынан ишеттереү бик ҡыуаныр һәм улар да шатланып киләсәккә өмөтлө дәррәү алҡыштарға күмер инек дигәндәй. Йылабыҙ буйынса һеҙҙән башлайбыҙ райондың шәхестәрен берешер тәҡдим. Рәхмәт. Мин безнең Аскын районы үзенчәлек район бит инде. Онда безнең шәхесләребез бик күп. Ну, шулар арасыннан инде башлап әйтәсе килә Әлфис Суфиянович Гаязовны. Педагогия фәннәре докторы, профессор, Башкортстан, Республика Башкортстан академига 2011 елдан 2015 елга тиклем ул безнең мәгариф министры булды. Әлеге вакытта инде ул хәзер Башкортстан Республикасы академиясы президенты, язучы, драматург, бик танылган кеше. Һәм инде ул бигрәк тә үз менә шул сәяси тормышында безнең Аскын районыбызда политик тормышында да бик зур роль уйный, ярдәм итә. Бигрәк тә инде үсеп килгән буын, үсеп килгән балалар белән актив эшли. Аның исеме белән безнең аның туган авылында, Казанча авылында стипендия игълан ителде. Һәм инде уның исемендә әйе. Ул елда үзе кайтып, шул талантлы балаларга, алдынгы укучылы балаларга үзе стипендиясын үзе тапшырып китә. Бына яҙып алдык. Әйтеп үттек инде, безнең район бик арзаҡлы шәхестәргә бик байяҡ, урман күлдәре белән дә бай. Шул уҡ ваҡытта тыйнаҡ, әдәпле, сөйкөмле, асыҡ күңелле, ихлас күңелле, ил сөйәр, тел сөйәр, батыр, ҡыйыу халҡы һәм шул уҡ арзаҡлы шәхестәре белән дә бай безнең Аскын районы. Ә мин әйтеп үтәсем килә инде, менә Владимир Александрович Кавардаков, ул безнең күп йыллар инде безнең арабыздан китте. Бер ел менә була. Әммә ул күп йыллар шушы район дип янып, районның тормышын тергезүсе, РТП директоры булып, ремонт техник предприятиянең директоры булып, Аскын КПСС райкома секретаре булып, һәм тарихны өйрәнүсе менә әйтәләр бит ходячая энциклопедия. Ул шундый бар нәрсәне дә тарихны, кешеләрне, шулай саннарны белә торган шундый кеше иде инде арабызда. Менә без аны әйтәсебез килә, арзаҡлы шәхестәребезнең берсе дип. Яҙып алдык. Достар, һеҙ дә шылтыратығыҙ, тәҡдимдәрегеҙҙе яҙығыҙ һәм беҙгә шылтыратыу да бар тиҙәр. Тыңлайбыҙ һеҙҙе. Алло. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә. Танышайыҡ. Мин Туймаз районынан Туҡай ауылынан Әсәр Аслаев ағайығыҙ булам. Мин түбәндәгеләрне кертәсем килгән. Рәйфә Нурмөхәмәтова Ҡашҡа ауылында туып үскән ул. Талантлы композитор, шағирә. Аның җырларын бүген бик күп кенә танылған җырчылар башҡара. Рәхмәт. Ғосман Мөхтәсәр улы Зәйнетдинов. Ул Ғосман Задә булып билгеле инде, Әмир ауылныкы. Әссәләму ғаләйкем, Рамазан, Жұмға азаны һәм башҡа бик күп кенә танылған җырлар авторы. Рәхмәт. Рәхмәт ағай һеҙгә. Әлбиттә, Рөфә Нурмөхәмәтова беҙҙең үҙешмәкәр композитор, без уны яратабыҙ, ул шиғырҙар да яза, көйҙәр дә яза. Уның йырҙарын бик күп артисттарыбыҙ башҡара республикабыҙҙа. Һәм шулай уҡ Ғосман Сәдә турында әйтеп китәсебез килә. Ул беҙҙең танылған языусыбыҙ, шағирыбыҙ. Менә 23 февралдә уңа 70 йәш булыр ине. Без Татарстан Языусылар берлеге белән әле аның хәтер кисәһен ойоштороуда эш алып барабыҙ. Бәлкем Ҡазанға
да барып сығырбыз Алла бирһа. Шундай районда да үткәрәбез. Аның шундай киселәрен, язучыларды җыеп үзебезнең җирдә үскән. Шундай егет Әмир авылында туган. Менә WhatsApp номерына килгән һорау күк яңгырай дип әйтәм. Был Мин Өфенән Светлана Абсалямова булам. Мин Гали Соқоройдың традицияларын дәвам итүче суфи шагыйрь Хөснияр хәҙрәттең бүләсәһе. Һорауым, картатайымның исеме Асҡын районының ардаҡлы шәхестәр исемлегенә индерелгәнме дип һорай. Инде Светлана рәхмәт, ул минең өс туган һеңлем, Хөснияр минең дә картатайым. Әлбәттә без уны кертәбез ардаҡлы шәхестәргә. Хөснияр ул Урбағиҙар, сәсән Урбағиҙар, Қытай, Афганистан, Иран яҡларында рус пахуттары менән йөрөгәндә ул шундай шиғырҙар ижад иткән шағир. Аның біз тормош юлын өйрәнәбез. Аның шәжәрәһен булдырдык. 20 буынға ҡәдәр Аллаға шөкөр. Бүгенге көндә шундай ҡартатайҙарыбыз булыу белән без ғорурланабыз. Һәм беҙгә йәнә шылтыратыусы бар тиҙәр. Тыңлайбыҙ һеҙҙе, һеҙ эфирҙә. Әмин ағай, тыңлайбыҙ һеҙҙе. Мин Асҡын районы Ҡышлыйылға ауылынан уҡытыусы пенсионер, хеҙмәт ветераны Әмин Әнуарович Вәлиев булам. Мин әйтеп китергә теләйем инде, Асҡын районы Базаршат ауылы фельдшері Султаншин Алик Мәстәүиұлы турында инде, аның 30 йылдан артык хеҙмәт стажы бар инде. Әйтәләр бит инде, кешене урын бизәме, урынны кеше бизе дип. Менә бу әйтем как раз шул Султаншин Алик Мәстәүиұлына туры килә инде. Уҡытышҡа шул китергә мөмкин. Башка урында үзен бәхетен эзләргә, ләкин ул ҡайтты инде. Ауылына, туған ауылына ҡайтты һәм ауылында менә халыҡҡа хеҙмәт күрсәтә әлеге көндә инде. Ул бик шундай абруйлы ауылында, директор абруйлы кеше инде. Хатыны да аның шундай семьясы, шундай ҡыҙлары белән мәсәлән үткәрде инде үзенең туған ауылында. Саумысыз ауылдашлар бәйрәме үзенең аҡсасына үткәрде, үзенең ҡыҙлары, хатыны белән бергә ойоштороп инде. Менә шундай кеше ул. Зур рәхмәт шылтыратыуығыҙ өсөн. Әйтәсе килә инде, Әмин Әнварович, үзе ул менә энциклопедия кеше әлеге ваҡытта. Үҙе шәхесме? Үҙе шәхес. Пенсионермын дип әйтә, ул әле действующий мәктәп директоры. Минең уҡытыусым, тарих уҡытыусы. Шуңа аның аңардағы белемнәр без ғажайып ҡалабыз күп ваҡыт. Аның ауыл, район тарихы турында бик күп хәбәрҙәр белә ул. Рәхмәт, Әмин Әнварович. Шул уҡ ваҡытта әйтеп үтәсем килә, безнең медицина өлкәсендә бик күп арзаҡлы шәхестәрбез. Шул уҡ Анатолий Александрович Смородинцев, вирусолог, бөтә донъяға билгеле вирусолог, иммунолог, бактериолог, ул Ленин ордены белән бүләкләнгән, Сталин премияһы, Ленин премияһы белән бүләкләнгән. Шундай җирдәшебез Асҡын ауылында туған, 1901 йылда. Аның атаһы беренсе больница докторы булган безнең Асҡында. 1876 йылдарда, 75 йылда безнең беренсе больница асылған. Шулай уҡ менә безнең Минең ауылдашым турында әйтәсе килә инде. Бакирова Әминә Ғәфулла ҡызы. Ул Башҡортостанда бер генә шәхес, андый дан исемле лайыҡ булған кеше. Халыҡ СССР-ның халыҡ табибы дигән кеше ул. Ул балалар табибы, ғүмерен балаларны үстерүгә, аларны дауа итүгә бағышлаған. Ул Башҡортостанның безнең БССР ваҡытында инде БССР юғары совет депутаты булып сайланған Уфа ҡаласының шәхси почетлы гражданы исеме тота. Шулай әйтеп үтсәм буладыр, менә бүгенге көндә шул ук медицина өлкәсендә медицина фәндәре докторлары Айрат Мидхатович Ханов, билдәле онколог, бөтә Рәсәйдә, шуннан Рим Хантимиров, Вафи Хасанов, шул ук Кадим Хасанович Марданов, ул Асҡында 5 йыл Асҡында баш врач булып, баш табиб булып торган, шуны Яшел Сауҡаллык санаторияһында, дауаханаһында булган баш врач булып, тагын бик күп безнең шәхестәрбез. Сираттағы шәхестең исемен яңғыратырға әҙерҙәр. Тыңлайбыҙ һеҙҙе, һеҙ тура эфирҙә. Телевизор тауышын кәметһәгеҙ. Һеҙ тура эфирҙә. Исәнмесез? Хәйерле иртә, танышайыҡ. Мин сезне баштан уҡ ҡарай алмадым. Мин Орадым да Ринат Жәмил улы Садриев. Әйе. Мин олардың Ҡиғазы ауылында йәшәп килгән, оларның күршесе Гүзәл Мавлиева Карачурина, Благовар районынан звончам. Был һеҙҙең шәхестәр исемлегенә... Шәхесе, аның әткәсе Жәмил абый Садриевна
Onun tuğanların, dinastiya, olar okutuşular, olar olvadan okutuşular barısı da. Mine Rinat'ın inşaatlarını buturam. Rinat'ın şimdi dinastiyada. Onun opaları, tuğanları barısı da okutuşular, edet okutuşular, mektep direktorlarıydı. Zor rahmet anlanık. Zor rahmet. Замир Рахимьянович белән бергә эшләргә туры килде. Мин тоже укытучы үзем. Һәм бик шундый арзаклы шәхестәр, династия дип мин дә кабатлап әйтәм. Укытучылар, безнең укытучыларыбыз. Туган авылыгызда директор булу, мәктәптең директор булуы нисек? Туган авылда директор болу үзенчәлекле инде, чөнки әлеге вакытта минең Касандыр ошо мәктәптә һез дә укыгансыз? Үзем укыдым, шуңа әйтәсе килә. Үземнең укытучыларым белән хәзер миңәргә русча әйткәндә команда итәргә туры килә. Әзрәк кыенлыклар бар инде. Эшләргә кызык, үзенчәлекле, чөнки үзеңнең туган авыл битендә тарих укытучылары шул халык белән бергә эшләргә туры килә. Һәм инде шунда үскән балаларны күрәбез, күпләр өчен горурланабыз. Шуңа тырышабыз, инде безнең эшебез шул. Достар, без Аскын районының шәхестәрен барлауды дәвам итәбез, әлегә без кыскасы гына яңалыклары менән танышып үтәргә. Артабан без Аскын районының герб тарихы турында һөйләшербез. Дары Башкирии – секреты здоровья от природы, натуральные и полезные чай, сиропы и бальзамы. Спрашивайте в магазинах города Ярмарка, Байрам, Сабантуй, Пышка. Вся продукция отмечена знаками халяль и продукт Башкортостана. Без яна туры эфирда достар, без бүген Аскын районының билдәле шәхестәрен билдәләйбез. Һәм безгә эфир яңалыктар вакытында бер тамашасыбыз шылтыратып әйтте, Сабир Шакиров кереттер инемтә Рәфкать Халит улы Сәлим Гәрәев булды. Сабир Шакирьян улы Шакиров ул 112-нче атлы дивизияның командир адъютанты Беловтың адъютанты булган, ул безнең Кашка авылында туган. Бик арзаклы шәһәрбез, без ризабыз. Рәхмәт. Һәм безгә тагын да WhatsApp номерына язган тамашасларыбыз бар. Аскын районының билдәле шәхестәреннән Наил Хайруллинды, Әсгать Галиакбаровты, Рафаил Сабитовты, Ярис Зәйнуллинды, Ансар Султановты индерәлинемте һәм безгә шылтыратучылар да бар. Тыңлабыз һез бәйләнештә. Biz Askın rayonundan birinci rayın gezisinin birinci müharriri biddekli şahıs Kirey Mergen'de indirilim. Askın halkı Askın yerinde şiiri köngüllü Nurmuhammed İmrani hem Başkurt dilin medeniyetin, ruhiyetin haklı hem üttürü ülkende zor hizmetler yazılan Kirey Mergen köğüt ir odamındarı doğup üsep gümür ituğuminen gururlanabız. Nurmuhammed İmrani'nin kabri Türgüzü baş avulunda. Şuğa göre bu isimde indirerek mutlak. Зур рәхмәт. Олар арзаклы безнең районда, без улар белән горурланган кешеләр. Без ризабыз, әлбәттә. Тагын да тәкъдимнәр бик күп, әмма шулай да без хүзде егетләребезгә бирәбез. Илгиз. Сәлам Республика проектында әлеге вакытта герб тарихы рубрикаһы һәр бер районның үз тарихы һәм ул тарих әлбәттә гербта сакылдырыла. Аскын районының гербы турында мин укытучы директорга Ринат Ямил улы һезгә бирәм. Директор буларак ул указка таяқты тотырга өйрәнгән һәгәр. Шулай. Аскын районы безнең үзенчәлекле район дип әйттем инде баягына, ул безнең Башкортстанның иң төньяк районнарының берсе. Герб 2006 елны барлыкка килде, ул символы, государственный символы дип тәгаенләнде инде. Нигезе менә без күрәбез яшел төстә. Яшел төс безнең районның экологик чисты районы икәнен күрсәтә. Һәм инде урмандарга, болыннарга, чишмәләргә бай икән. Шуннан яшел төс үзе битендә тынычлык, сабырлык, уңганлык төсе, тыйнаклык төсе аңлата. Үзәк элементы инде безнең гербның электәнге борынгы башкорт халкы тамгасыннан элемент алынган. Ул тамга безнең үткән буын нәселләре, әлеге нәсел буыннар һәм инде киләчәк буыннарның бәйләп торучы символ дип аңлайбыз инде без аны. Тарихи символ безнең халыкның, төп халыкның символы итеп күренә. Нинди ырулар? Безнең Аскын районында танып ыру башкортлары
яши, оннан соң балықшы рулы башкортлары һәм сунлар башкортлары. Безнең элементы тагында менә түгәрәк алтын кольцоды безендә түгәрәк. Ул менә шул Аскын районында төрле рулар, төрле милләтләр, татарлар, башкортлар, урыслар һәм башка милләтләр бергәләшеп, күмәк, бер-берсенә ярдәм итеп, дус булып яши дигәнне аңлата. Менә шул кускар элементы, орнамент элемент, ул борынгы башкорт орнаментларыннан алынган. Ул электән үк безнең халыкның җир эшкәртү, авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнүен аңлата. Менә күрәбез, Аскын районында шундай эшсән һәм әлбиттә бик мактауга лайык халык яшәй. Без кире урындарыбызга ултырайык. Студиябызга рәхим иттегез һәм безгә студияга шылтыратусы бар дип әйттеләр, yetkерделәр һәм без һәзер тыңлайбыз. Алло, хәмсез. Нәйлә ханым, һезнең тәкъдимегезне ишетергә теләйбез. Аскын районының ардаклык шәхесләре исемлегенә авылдашым, Султанбек авылында туып үскән кеше. Отставкаларга офицер инде ул Шабиян Миңлегалиевты тәкъдим итәр идем. Ул бар гомерен, тырышлыгын, районыбыз тарихын, авылыбыз тарихын өйрәнүгә багышлаган кеше. Халкын, илен, телен дип изгеләнеп торган кеше булды. Кызганычка каршы ул бүген безнең арадан китте инде, ләкин уның ярдәме, уның йыган материалдары белән бүген авылдаштарым, райондаштарым үз тамырларын эзләп таба, шәҗәрәләрен төзеп куана, яшь буынга тарихи материалдар yetkерә. Бына Султанбек урта мәктәбендә уның мәктәп музеенда бик күп материалдар тупланган. Зур рәхмәт, Ләйлә ханым. Килешәбез, бигрәк тә безнең Шагыян агайда беләбез, ул бик күп безгә мирас калдырды. Туган якты өйрәнү буенча, балыксы ру тарихы буенча. Һәм әлеге вакытта уның эшен дәвам итүче Азгат Зайнетдинович Галиякберов, Наил Гаянич Хайруллин менә әйттеләр, Ярис Рафкатович Зайдуллин, Ансар Султанович Султанов һәм башка крайда өйрәнүчеләр бик күп безнең тел һөяр, ил һөяр халык яши Аскында дип әйттек инде. Һәм безгә Аскын районынан һез буш кулдан килмәгәнһегез, музыкаль күстәнәс алып килгәнһегез, Назгөл Ганиева, рәхим ит. Студия һинеке. Назгөл, белүсе һезнең кызыгыз Башкорт дәүләт аграр университетында 4нче курста укып йөрий һәм ошо университетта шатлык халык биюләр ансамблендә шөгыльләнә. Әйткәндә безнең студияга йыр, моң баятып, безне ямьләндереп китә һәм без Аскын һавы менән танып, чишмәнән ялганы һавы менән шифаланып ултырабыз. Һәм әлбиттә, сәйсезәк без Аскын районыннан килгән тәмле балык хаттар менән һәм безгә шалтыратусы бар диләр. Тыңлайбыз һезе. Гүзәл ханым. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Танышайык. Без Аскын районының Панкөл авылыннан хаклы ялдагы пенсионер Гүзәл Гатаула кызы Галиева була. Мин бу шәхесләр исеменә Каранов авылында туган 2 шәхесне индерелдем. Беренчесе Плотник Иван Федорович, тарих фәннәре кандидаты, докторы, профессор, РСФСРның атказанган фән эшмәкәре. Ул Блюхердың. Яңланык, зур рәхмәт, Гүзәл ханым.
Әйе, бик килешәм. Ул яшәгән вакытта 2011 елда ул мәрхүм булды. Мин аны барып та күрдем Екатеринбург каласында. Ул крайда безнең якта граждандар хугышы тарихын өйрәнүсе бик күп китаптар авторы Блюхер рейден тергезүсе, кабатлап 2 тапкыр үткән аның әтисе шушы Блюхер отрядында хугышкан. Шундай Иван Федорович Плотников һәм Иван Степанович Якутов дигән ул авылдан тоже сыккан безнең беренче Өфе каласының беренче мэры, тоже әйтәләр былтыр менә узган ел 2018 елда biz аның 150 еллык үткәрдек авылда, Сомс авылдашлар. Һәм шушы авылда язучы, балалар язучы Тәскирә Даянованы әйтеп үтәсебез килә ул Рәсәй һәм Башкортстан язучылар союзы әгъзасы. Һәм безгә WhatsApp-ка килгән тәкъдимнәрдә кыскасы гына әйтеп үтәм. Исемдәр менән Эдуард Шәрәфетдинов та индерәлегем, Сәмигуллин Венир. Улар икеһе лә юрист. Юридик фәннәр докторлары. Докторлары. Әйе, килешәбез юристлар. Һәм шул юристларга әйтеп үтәсем килә. Сафин Зуфар Нуруллович та бик безнең район дип янып яшәгән. Шунда аның атаһы герой, Советтар Союзы герое Сафин Нурулла. Билдәле художник Федор Кащеев һәм Айрат Митхәтулы Ханов та индерделәр. Медицина фәннәре докторы. Шунан безгә шылтыратусылар бар диләр. Кабул итәйек, хәерле иртә. Һәт тура эфирда танышайык. Әүфә ханым тыңлайбыз. Мин Кошка авылыннан Залимова Рәүидә Әхмәт кызы булам. Хезмәт ветераны, электр укытучы. Рәүидә ханым, һеҙҙең тәҡдим? Кошка урта мәктәбенең элекке директоры Зәрәкбәров Әсхәт Зайнетдин улын мин Васҡын районының арзаҡлы шәхестәре рәтенә кертер идем. Ул Башҡортостанның РСФСР-ның атҡаҙанған уҡытыусысы. Менә Рәүидә ханым. Рәхмәт, тамашасылар. Әйтеп үтәйем, тамашасылар шылтыратҡанда телевизор тауыштарын зинһар кәметегеҙ. Килешәбез, Азазантьевна әйтеп үттек, инде ул 2 китап авторы берҙең арабыздан китте. Әммә шуңа ҡарамыҫтан безнең китаптарын уҡыйбыҙ, йәш буында тәрбиәләүҙә ҡулланабыҙ. Һәм Рәүидә Паузида актив, бик актив ҡатын-ҡыҙ. Өфө дәүләт татар драма театры актрисаһы Рида Фәхрисламованы индерәбеҙ тинеләр. Һуңынан Кавардаков Владимир Александрович инженер атҡаҙанған. Һуңынан Туймазынан Ибатовтар сәләмләй һеҙҙе. Марат Шайбаков, Джалил Ғайбадуллин. Әйе, булар безнең йәш йырсыларыбыз, бик күренекле дип әйтәйек инде. Марат Шайбаков безнең Тәлғәт улы Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған мәдәниәт хеҙмәткәре. Беҙҙең студияға йәнә шылтыратыу бар, беҙгә Рәфис шылтырата. Хәйерле иртә. Исәнмесез? Тәҡдимегеҙҙе әйтегеҙ. Бұл Асқын районы Чишмәүрәкәй ауылынан Зарипов Рәфис шалтырата. Кәмет. Мин районның билдәле шәхесләр исемлегенә Орбаш ауылынан ұзақ йыллар Кәмет. Ұзақ йыллар Урал колхозы рәйсе булып эшләгән Ахмаддинов Фәтхелбаян Әхмәтғали улын күрсәтер идем. Ул эшләгән чорда бик күп фирма биналары, квартиралар, мәктәп биналары, балалар бакчасы һәм юллар төзүдә. Бик күп орденнары бар һәм медальләре. Хәзер мәрхүм инде. Һеҙҙең тәҡдимде яҙып алдыҡ. Рәхмәт шылтыратҡанығыҙ өсөн. Килешәбеҙ, Рәфис Хәзмиевич үҙе дә илем дип, халҡым дип, районым дип янып йөрөгән шәхес үҙе дә күп йыллар мәктәп директоры булып эшләде Чишмәүрәкәй ауылында. Рәхмәт, Рәфис әбей. Асҡын районынан яҙалар Алик Мәснәүи улы Султан шынды индерер инем тиҙәр. Индерер инегеҙме? Һуңынан Нәйлә ханым Имаева, ул Рәүфә Нурмөхәмәтованы индерәм ти. Әмир ауылынан Вадим Фәтхинуров. Ҡазанда эшләп йөрөй, Салауат йыр театрында. Айрат Ғәлиев. Баянсыбыз, беҙҙең виртуоз баянсыбыз. Виртуоз Рәис Сәйетғәлин. Алар турында әйтеп үтәсем килә. Рәис Сәйетғәле улы Рахимов һәм Зиннур Сәйетғәле улы Рахимовлар, алар 2 бер туған, Билгеш ауылынан сығышлары белән, икесе дә техник фәннәр докторлары. Без аларны
килешеп, ике куллап арзаклы шәхестәр безгә кертәбез. Һәм аларның абыйлары, атказанган урман хуҗалыгы хезмәткәре Гайса абый мәрхүм булды, аны да кертергә була. Матбугат өлкәндә күреп торабыз, бик күп шәхестәр. Бик күп шәхестәр безнең әйтеп үтәргә. Ренат агайдан бер һорау бар. Атайыгыз Ямил бала сактан ошо директор булам дип, укытучы булам дип хыялландыгызмы? Атайыгызга карапмы, бәлки укытучы буларак, директор буларак тәртиптә тотурсы ниндәйдер бер усаллык күрсәтергә кирәк бит. Хыялландым дип. Укытучы мәктәп директоры булып, аның улы буларак, менә шул безнең үзебезнең тотуыбыз, ана шул тәрбиясе тәэсир иткәндер инде. Без аны күреп, аны образ итеп алып, бүтән кешене күз алдына китерә алмаган бендерез. Шуннан алып инде менә аның юлын дәвам итәргә туры килде. Һәм бына шундый катылык та була бит инде директор укытучы кешеләрдә. Һәм хәзергә уңайсыз түгелме нисектер? Юк, уңайсыз түгел, алай катылык. Менә студияга яна шылтырату бар. Хәерле иртә. Ярис агай, тыңлайбыз һеҙҙе. Исәнмесез. Мин Тергезбаш авылынан укытучы пенсионер Ярис абзыйыбыз Зайдуллин була. Мен бер ничә кешене әйтәсем килгән. Беренчедән, ул Тергезбаш авылынан 2 герой чыкты. Берсе Советлар Союзы герое Галимянов Сәлиман абзый. Бик озак еллар яшады, күрше булып яшәдек, бик булдыклы кеше иде. Һәм икенчесе Шарип Васиков. 42 елның августында Кавказда барган каты сугышларда ул миномет расчеты белән аерылып торып калып, дошманнарны тормар итүдә зур өлеш керткән, батырлар шәһәрлек булган, соңгы минасы белән бу расчет шартланган. Үлгәннән соң Советлар Союзы герое исеме тәкъдим ителгән, ләкин Ленин ордены белән бүләкләнгән. Менә бу Шарип Васиковка киләс үткән елны 100 яш тулыр иде. Шуңа хөрмәт итүеннән без авыл уртасындагы обелискка аның һәм Сәлиман абайның бюстларын куйдык. Рәхмәт. Рәхмәт. Килешәбез әлбиттә, Ярис Рәфкатович, рәхмәт. Һәм әйтеп үтәсем килә, быел менә 100 яшы булыр иде Шарип Васиковтың, ул безнең Ленин орденына лаек булган кеше, һәм әлбиттә Сәлиман Галимьян улы Галимьянов безнең Советлар Союзы герое. Biz onların şecerelerin öğrenip şulay. Yarис Rıfkatoviç özü de bizim rayonumuzdan krayda öğreniciler Sovet'te reisi. Bizim vaqtımız şekilli hem bir nisa haberde okup işittire alabız hem İlsiyer hanım ya da Havmahıgıt Asqın rayonunun ardaqlı şəxslərine tanılgan kompozitor şagir Rəfa Nur Muhammetova, yaş talantlı yersi kompozitorlar Suraş avından Yaylығы Ғайбадулин, Амир avından Vadim Fathinurov'ты atarinim. Hem tak. Hayırlı ertə, min Гомба авылындағы төпөс шишмәне әйтерне ул шундай тәрән, матур, шифалы булды диетен мөгъжизәлек исеменә индерүселәр булдымы? Шунан Сафин Ахмад Шакир Сафи улы минең картатайым була, районның ардаклы бер шәхестәре исемлегенә индерернем. Кашка авылында иң беренче кеше булып Нати дигән трактор алып кайткан, Кашка авылында яшәгән Хәүздин бабай картатайымды белә. Әйе, рәхмәт, без килешәбез. Һәм әлбәттә менә композиторларга булгас, безнең Мәсгүдә Шәмсетдинова бар. Ул Америкада яшәй, Казан каласында яшәгән татар композиторы билдәле, без аны да кертергә теләйбез. Ул симфоник оркестрлар өчен көйләр яза. Бик матур. Тәкъдимдәр бик күп, дуслар, языгыз, әмма кайбер берләрен шылтырат кабул итеп өлгермәһәк, вакыт сикле һәм безгә шылтыратусы бар тидер. Зия Күлбәковты тәкъдим итәләр. Зия Фәйзрахман Башкорт алфавитын төзегән кеше тидер. Зия Фәйзрахман улы Күлбеков, ул безнең танылган шәхесебез, ул Дүртөйле районыннан аның атасы күсеп килгәндәр. Без аны ул граждандар хугышында катнашкан, Азин Деткин отрядларында разведчик булган һәм күп еллар Иске Казансы мәктәбенең директоры булып торды. Уның әле мирасы, шигырьләр, ул шагыйрь булган, бик аның шигырьләрен менә әле без күптән түгел табып, аның мирасы әле дөнья күрмәде. Без аны менә бурысыбыз аның ошо язып калдырган поэмалары бар, аның шигырьләре бик күп. Өйрәнеп дөньяга сыгарга. Әнзирә Мәкәрәм кызы, без менә һорашабыз шәхесләрдә, үзегез дә бер шәхес. Һез агыйнәдер корында торасыз. Катын-кызлар корында торасыз. Касан гына өлгерәһегез? Әйткәндә, шул тиклем һәр бер шәхесте беләһегез, ошо бүген буны атап үткән. Рәхмәт, тырышабыз. Минең эшем шул бит, тарих туган якны өйрәнү музее буларак, мин бар шәхесләрдә, райондан сыккан кешеләрдә, менә һәр бер кешенең тормышы, иҗады ул китап
китап язырлык дип мин әйтәм. Менә шул кадәр минең өйрәнәсем килә, барысын да беләсем килә һәм горурланып утырам әле менә үземнең җирдәшләрем, якташларым белән рәхмәт барысына, шулай актив катнашалар. Рәхмәт барысына. WhatsApp номерына тагылы Эльза ханым яда Билгештән Гайсин Хәмзә авайды керетегез дип язган тәкъдиме. Ул Башкортстан Республикасының авыл хуҗалыгы хезмәткәре, бик актив кеше, селкор, авылда староста, олы яшьтә булуына карамастан бар авылда үткән сараларда, район сараларында актив катнаша. Рәхмәт. Һәм безгә яна бер шылтыратып кына әйткән Рәфкать агай Сәлим Гәрәев, ул һеҙҙе тәҡдим итә Әнзирә Ганиеваны. Әйткәндәй, ағинәйҙәр ҡоро менән һеҙ ошо көндәрҙә Өфө ҡалаһына юлланаһығыҙ. Ниндәй байрамда сарала ҡатнаштығыҙ, ниндәй маҡтаулы ҡағыҙ артынан киләһегеҙ һуң? Актив ҡатнашырға тырышам. Районда үткән бар сараларда да, ҡатын-ҡыҙлар йәмғиәте сараларын үткәргән сараларда да. Әле күптән түгел ебәргән инде портфолио дием инде үземнең йыйып барысында кертеп тә булмай инде. Республика күләмендә шәҗәрә конкурсларында ҡатнашам, Рәсәй күләмендә ниләрдә конференцияларда ҡатнашырға туры килде. Граждандар һуғышы тарихын ҡатын-ҡыҙ ил әсәһе дигән конкурста ҡатнаштым. Әле белмәйем әле результатларын. Беләсәкбеҙ, ошо көндәрҙә генә беләсәкбеҙ һәм беҙ һеҙҙе ышанабыҙ, оло еңеүегеҙ буласаҡ дип ышанабыҙ. Фотоны зонаға саҡырабыҙ, карта эргәһенә барайыҡ, һәм мин һеҙҙе иҫтәлеккә ошо фотоаппаратҡа төшөрөп алам. Рәхим итегеҙ беҙҙең ҡунаҡтарыбыҙ. Әйҙәгеҙ. Әйҙәк сезнең ҡунаҡ. Рәхим миңә ҡара. 1-2-3. Бына шундай шәп фотоаппарат. Хөрмәтле ҡунаҡтарыбыҙ, яҡташтарығыҙға, бөтә республикаға әйтер һүҙҙәрегеҙ, теләктәрегеҙ һеҙҙән. Яҡташтарыбыҙға, республикаға әйтәсе теләкләр инде тыныслыҡ, донъя тыныслығы, бәхетләр булсын, һәр кемнең өйөндә бәхете булсын. Илдәребез тыныс булсын, балаларыбыз хәйер-фатихада үссен, таза исән-сау булсындар. Тарихыбыҙҙы өйрәнәйек, килгән, киләсәк буындарға еткергә без бурыслыбыз. Рәхмәт барығыҙға саҡырғанығыҙ өсөн, сәлам. Достар, беҙ бөгөн Асҡын районының билдәле шәхестәре менән бергә Асҡын районының шәхестәрен барланыҡ. Һәм беҙҙең менән студияла ҡунаҡта Асҡын районы Ҡыйғаҙы ауылы урта мәктәбе директоры Ринат Йәмил улы Садриев һәм Асҡын тарих тыуған яҡты өйрәнеү музей директоры Әнзирә Мөкәррәм ҡыҙы Ғәниева менән һөйләштек. Хөрмәтле ҡунаҡтарыбыҙ, ҡайҙа ғына йөрөһөгөҙ, имен-аман йөрөгөҙ. Оҙаҡламай бит инде сығарылыш курсларын һеҙ оҙатасаҡһығыҙ, ҙур юлға, оло юлға, берҙәм дәүләт имтихандарын матур итеп тапшырып, иҫән-һау эшләргә ятһын. Рәхмәт, бергә лә уңыштар. Рәхмәт барығыҙға. Тамашасылар, һеҙгә рәхмәт, бик күп шылтыратыуҙар булды, шундай бик күп мәғлүмәтле бүгін тапшырыу булды һәм һәр эш иртәһе ертәнге 9-дан 10-ға тиклем Сәләм Республика проектын ҡарарға онотмағыҙ һәм беҙ һеҙгә эш көнөн уңышлы тамамлап, ял көндәрендә рәхәтләнеп, көс тупларға теләйбеҙ. Достар, киләһе эфирыбыҙ беҙҙең шишәмбе көнде буласаҡ. Беҙ көндә ҡара барығыҙ һәм беҙ һеҙгә Сәләм Республика тип ошо студиянан сәләмләрбеҙ.